Her kalem tibretken kişi indi ol özünün makalesini gazetede көрәсегә тели. Мин үзем шәхсән 5нче сыйныфта ук район газетасына яза башлаган идем. Балык Бистәсе районы Күкей урта мәктәбендә укыган чакта. Анда бит инде язасың да бит инде макалаң иң матур тыйла үзеңә бит инде. Һәр кешенең шулай бит инде. Әмма дә ләкин алай ук булып чыкмый ул. Баш исем куяр өчен иң беренче чиратта теге пролетар юлбашчысы Ленин бабай әйткәнчә укырга һәм укырга кирәк. Тел байлыгы булмаса, матур җөмләләрне дә баш исемнәрендә табып булмый. Абдулла Тукай үзебезнең татар халкының бик шагыйре Абдулла Тукай да халык бик ул шагыйр ул әдип бул дип әйткән бит. Шуңа күрә укудан тыш тагын халыкны, кешеләрне тыңларга кирәк. Алар бик матур җөмләләр әйтәләр, бик матур сүзләр әйтәләр. Аларны бер көндәлек төсле дәфтәр, калын дәфтәр алып, гомуми дәфтәр алып, шунда 5-6 классларда укыган чакта ук инде әкренләп яза башларга кирәк шул матур ишеткән сүзләрне, җөмләләрне. Бер заман ул вакыт бик тиз уза, мәктәпне тәмамлагач, университетта укыганда инде журналистик бүлекләренә кирип эшли башлагач, ул сүзләр, баш исемнәр табырга бик файда итәчәк сезгә. Андан соң бит инде ул безнең заманда мәктәпләрдә дә дивар газеталары, стена газеталары чыга торган иде инде. Алар хәзер үк тә яза торганнардыр инде. Шуңа күрә аларга бүгенге көндә үк кирәк була инде ул матур итеп баш исемнәр уйлап табып, шунда мәкаләләрен кую. Ул язган кеше яза бит инде 5-6 сыйныфта яза. Димәк, аңа инде хәзердән үк кирәк була бу матур исем кую теләге шул дивар газеталарына. Шуннан әкренләп өйрәнә тора. Әйткәнемчә, укырга кирәк. Компьютерда утырып кына булмый, телефонда гына укып булмый. Телефоннан укыган гына ул бер китапны тотып укырга кирәк. Китапны, вакытлы матбугатны. Шунда килеп чыга Тукайның шигырьләрен, башка кешеләрнең шигырьләрен, шул шигырьләр ичендә матур сүзләр була, матур җөмләләр. Шулардан бөтенесеннән килеп чыгып туплана тәҗрибә. Шуннан килеп чыга баш исем матур гына. Аны уйлап җөрә кирәк, мәкалә язмаган әле син. Инде баш исемең синең күңелеңдә туа. Кайбер ишетеп аласың инде кешедән җөмлә, или үзеңнең башыңа килгән нидер, менә бу әйберне язсам дип. Мәкалә язганчы ук исемнең, мәкаләнең баш исемен уйлап җөрергә кирәк. Кеше иң беренче җиратта 80% кеше психологлар әйткәнчә баш исемгә карап мәкаләгә укып китә икән. 80% кеше. Карыйсың бит, мәкаләне укыйсың. Мәкаләне укымыйсың син. Беренче күрәсең баш исемен, матур гына баш исем язылган. Аха, дисең, моны укыйм әле дисең. Аны истәлегендә нәрсә бик матур истәлек тә булмаса мөмкин мәкаләдә. Аны баш исеме җәлеп итә һәм ул укучыны алып кирип китә шул мәкаләгә. Баш исеме инде бүленә беренче төргә, аның фактик дип әйтәгәндә тәгаен дип әйтергә кирәк баш исемендә. Фактик материал язганда, фактик баш исем куйганда ниндидер төгәл вакыйгадан чыгып куела баш исеме. Гадиерәк була инде алар. Мәсәлән, Казанда быел 10 йорт төзелә, 10 йорт файдалануга тапшырыла. Казанда мәсәлән 44 урам юлы төзекләндерелә. Или мәсәлән, Арча районында фәлән авылда да клуб ачыла, менә Арчада. Или Мамадышта ачыла клуб. Менә шундый гына исем. Ул хәбәри фактик баш исеме дип аталанысы. Анысы икенче бер варианты була баш исемне куйган. Образлы була инде, образлы булса эмоциягә карап хисләр белән бәйләнгән була инде. Анда инде мәсәлән моның кадәр икмәкне без ничекләр тукланып бетеребез дигән соң, ничекләр ашап бетеребез мәсәлән. Бу гомуми исем белән бирелә. Мәсәлән, Татарстанда 5 миллион тонна икмәк ашлык суктырып алды дигәнгә, образлы булган эмоциягә корылган баш исемдә барыбер астында аның була аңлатма өлеше. Татарстанда быел 5 миллион тонна икмәк җыеп алынды дигән баш исем була бар. Теге хискә бирелгән баш исем өстә була, анасында подзаголовок дип әйтсәгә, баш асты исеме аңлатмалы була инде. Аннан соң була инде üçüncü bir variantı var inде башында куйган теге клише дип аталган. Баш исем клише. Шунда инде афоризмнар, мәкаләләр кулланыла, инде канатлы сүзләр кулланыла. Мәсәлән, бердәмлектә көч, бер адым алга, 2 адым артка дигән ниләр була инде баш исемнәре була. Ләкин бу клише ниде бик
еш кулланырга кирәкми бу вариантны. Ул кешене туйдыра башлый. Менә безнең укытучыларыбыз инде укытты, Филарет Әхмәтович Ахзамовлар, Җавид Галимович Акшуриннар, үзебезнең мәктәптәге әдәбият укытучылары. Алар инде әдәбиятны сөергә, татар әдәбиятын яратырга чакыра торганнар иде инде. Баш исеме куйганда бик җаваплылык тойырга кирәк. Җаваплылык тойырга кирәк. Менә кеше белән әңгәмә, мәсәлән, әңгәмә үткәрәсең. Ул кеше интервью дибез инде. Ул кеше бик матур сүзләр, бик кызыклы җөмләләр әйтеп куярга кирәк. Әйтеп куя. Әңгәмә мәкаләләрендә менә шул артистмы, ул терлекчеме, тракторчымы, шофермы, менә шул әйткән гап-гади кеше әйткән бик матур җөмлә әйтеп куярга мөмкин. Менә шуны чыгарасып куясың нигә баш исем әйтеп. Аның исеме белән әйтергә була, исеме белән әйтмәскә була, тырнак эченә аласың, аннан соң теге текстта аңлашыла, что ул әңгәмәдәге катнашкан кешенең сүзләре икәнлеге. Үзең дә уйлап чыгарасың, туарга мөмкин кызыклы исем шул кеше белән сөйләшкән чакта. Шундый исем туарга мөмкин матур. Әйткәнемчә, укырга кирәк, бик укырга. Укымаса булмый, мәкаләләрне укырга кирәк, мәкаләләрне. Татар халык мәкаләләре, башка халыкларның мәкаләләре. Ул матур гына әйтеп, аны мәкаләдә баш исем итеп файдаланып була. Шулай итеп, аңлатмалы сүзлекләрне укырга кирәк, татар теленең аңлатмалы сүзлекләре. Анда китаплар бар, кибетләрдә. Анда бик матур сүзләр була. Без бит бөтен нәрсәне хәтердә калдырып бетереп булмый. Менә шуннан китапларны карыйсың, шунда бик матур сүзләр, бик мәгънәле сүзләр күреп аласың да, менә бу мәкаләмә мин файдаланыйм әле дисең. Аны уйлап җөрә кирәк. Төнне җоклаганда да, җокларга ятканда да, уянып киткәндә дә журналист кеше инде эшли башлагач аңлый. Уйлап җөрергә кирәк, игътибарлы булырга кирәк һәр вакыйгага. Һәр вакыйгадан килеп чыга бер уйытқы, шуннан бер сүз, шуннан бер җөмлә була, шуннан бер вакыйга була, шуны күтәреп алып, шуны уйлап җөрисең. Агачны струклыйсың шул хәбәрне, җөмләне һәм шунда килеп чыга ул баш исеме. Һәр баш исеме ул теге алтын була алмый, аны әйткәнемчә, ул җыелыштан кайткан чакта ук ул килә тәҗрибә белән туплана инде ул. Табигый сәләттә булырга мөмкин. Табигый сәләттә Комсомольская правда газетасында Мәскәүдә чыга торган Россия. Анда махсус 5-6 кеше утырган, шундый табигать бирелгән сәләт белән баш исемнәрен уйлап, көчле баш исемнәрен язганнар, уйлап утыручылар булган, шундый бүлек баш исеме уйлап утыручы кешеләр булган. Хәзер инде андый юк. Андый мөмкинлекләр юк хәзер. Хәзер журналист үзе уйлый инде, төрле әйткән бик дөрес. Һәр баш исемедә алтын була алмый. Алтын була алмый. Гадәти исемнәрдә була. Аның хәбәр мәкаләләргә аңа ул бик уста баш исем кирәк тә түгел. Фактик баш исем куела. Зарисовка ясаң инде, бер хикәя ясаң, анда уйлап җөрәргә кирәк инде. Син сюжетыңны уйлаганда ук баш исемен дә уйлап җөрәргә кирәк. Көне-төне ашыгыч мәкаләдә гел мотор баш исем була алмый. Мәкалә яза барасың, мәкалә язганда баш минең бер ярым шары уйлый, мәкаләне баса, икенче ярым шары баш исеме уйлый. Әгәр инде баш исеме алдан уйланылганда булырга мөмкин, шуннан чыгып син аны онытыла да ул. Аны шуңа күрә әйтәм мин, бер дәфтәргә матур сүзләргә матур баш исемнәрен язып куйыгыз. Аннан соң искә төшә ул, инде мәкалә язылган була, ул поиск киткән була инде. Шуңа күрә төрле вариантта уйлана инде. Мәкалә язылыш барышында да килеп туа бер баш исем, ана шунысы кызганыч әле, икенче көнне шундый яхшы баш исем килеп туа синең башыңа. Инде газета чыккан була, журнал чыккан, киткән була. Менә шунда, ул баш исеме югалмый. Ул икенче вакытта иҗат барышында тагын бер файдаланасың аны. Нинди бер матур сүзләрегез, матур баш исемнәре килеп турса, язып куйыгыз дәфтәрегезгә. Онытасыз алайса сез аны. Бер заман карыйсыз дәфтәрегездән, телефонга түгел, дәфтәргә языгыз аны. Шуннан килеп карыйсыз да файдаланасыз матур гына әйтеп. Табигать бирергә тиеш инде бер 50%. 50%-тан тәҗрибә белән туплана инде. Әгәр дә табигатьтән бирелмәсә, тәҗрибә белән дә тупланып булмый. Кеше гомер буе журналистикада эшләргә мөмкин, редакциядә, барыбер инде ул
Usta jurnalist келіп шықмайын андан, яза білмейін, ол яза білмекші. Алып, журналистика ғана оқырға түгіл, табиғат сәлет бітінде бит врачтар да, оқытушылар да, инженерлар да шундый күчле мәкаләләр язалар. Алар сайлаған шул башка юнәлешне, һәм шунда үзләренә эшлиләр. Тырышырга кирәк, әлбәттә, тырышырга кирәк. Элеккеге журналистлар көчлерәк дип саныйм мин. Хәзер яшьләр әнә шул теге компьютерлар утырып, тел байлыгы аларда азрак. Менә башта әйткәнемчә, татар әдәбиятын, татар китапларын, аннан соң рус телендә булсынмы, рус әдәбияты, чит ил әдәбиятын укырга кирәк, йөрмәскә кирәк. Шундагы матур сүзләрне язып алырга кирәк, конспект төсле. Менә шунда була. Рәхмәт, кызга бала чаклар искә төште. Минем әни китапханәче иде мәктәптә. Әти партком секретары, безнең өйдә 1000-гә якын китап бар хәзердә. Алар һаман да китап җыялар. Авыл өендә. Мәктәп китапханәсенә кайткан, һәр яңа китапны, авыл китапханәсенә кайткан, һәр китапны без укып барабыз. 70-нче еллар чырыш уйнада китапка бик игътибар булган чор. Хәзер менә компьютер кызганыч и читләштерде татар нидән китаплардан кешене. Шунда мин инде теге әдәбият китаплар укыгач бит инде 5-6 класста ябырылып бөтенебез укыйбыз бит инде лампа астында вакытта утта юк. Менә чын әгәр утта лампа утында менә карар бит монда бит инде монда бит мин дә язам ди алам дигән ситеп фикер туып, уйлар туып мәктәптәге вакыйгаларны мин район газетасына җибәрә башладым. Ул вакытта яшьлегенче дигән газета чыгая. Аннан Татарстан яшьләренә җибәрә башладым мин. Һәр җибәргән мәкалә чыкмый. Аның өчен үпкәләргә дә кирәкми. Чөнки әле анда син язган әйбер ул бик газета шартларына бармый. Шуңа күрә кәефне төшермичә язырга кирәк. Шуннан үзеңдә шомара торасың, үзеңдә аңлыйсың, синең мәкаләң әле бик көчле булмаган икәнен. Менә мәктәптән инде вакыйга бар, бөтенесен республика газетларына, район газетларына язып торырга кирәк аларга. Шуннан шомара барасыз. Редакциягә абыйлар, апалар аларга фикер әйтә, менә булар язык дип. Менә шулай бара ул. Яхшы фикер. Үзептә була, ләкин аны син үзгәч ул баш исемең астына барыр аңлатма бирергә кирәк була. Бары илик мәкаләнең эчтәлегендә баш исем, хәтта баш исем тулы бер комплекста булырга мөмкин. Шапка була өстә, рубрика була, баш исемең була, һәм баш исем үзелгән баш исемең син астына барыр аңлатма бирергә тиеш буласың. Аңлатма баш исеме булырга тиеш. Баш исем асты. Алдагы вариант белән дә чыгарга мөмкиннәр. Хәтта беренче мәкаләнең беренче абзасы лит дип атала, ул шул баш исеменә кирип китеп, тулы бер мәкаләнең тулы ярты бер өлеше баш исем белән бәйләнеп китергә мөмкин. Менә мин гаҗәптә туйга тегергә һәм рәсем ясарга яратам. Әле мин башта 7нче классны тәмамлаганнан соң рәсем мәктәбе белән Казанга рәсем училищесына укырга да киргә килгән идек әле без. Әбием мәрхүмә Әминә инде бигрәк кечкенә бит син балакаем дип бар җырмай китмә инде дигәч мин калдым. Рәсем бәлки тырышлык белән миннән бер рәссам да чыккан булар иде. Бер устагына тегүче дә чыккан булар иде. Тегүче дә теге бетерәсең. Шун уйлыйсың. Ике һөнәрне алмашкан һөнәр төсле. Баш исем уйлап утырасың мәкаләгә. Мәкаләнең эчтәлеген уйлап утырасың. Менә гаҗәп, менә сезләрнең бәлки шаяртып әйтә диярсез. Ләкин шулай ул. Гел уйлап журналист булып китсә, алар инде менә монда журналистика кызыксына торган балалар, малайлар, кызлардыр. Алар аны инде сизергә тиеш. Гел уйлап җөрмәсәң, гел моны булай языйм әле, тегеләй языйм әле дип уйлап җөрмәсәң, үсеп булмый. Гел тәҗрибәне кечкенәдән башлап туплай башларга кирәк аны. Әйткәнемчә 30 елга якын шушы редакциядә, аның яратмасаң, шәһри Казанда гына димәгәр инде, матбугат басмалары күп, бөтен кайда урнашасың эшкә. Шул матбугатны өчен җан атып җөрергә кирәк. Шул беренче чиратта. Чөнки шул редакция белән син яшисең. Шуның гына тормышыңа барасың, гаиләңне алып барасың. Хезмәт итәргә шәһри Казан инде ул минем икенче гаиләм дип әйтергә кирәк инде. Ул минем
тормышымда шул алгап барган, күтәргән, бәллүр каләмнәргә ирештергән редакция газета. Шуңа күрә мин шул шәһри Казан яшәсен дип уйлыйм. Басма матбугат бөтенесе яшәсен дип уйлыйм. Электрон матбугатка күчү ул дөрес әйбер түгел. Америка, Япония инде цифрлы технологияларда бик ала киткән. Илләрдә башта матбугатны, кагаз матбугатны бетергә кирәк дип уйлаганнар, киметкәннәр. Хәзер киресенчә китапка, менә шу басма газетага, журналларга, китапларга киридән кайталар. Аның сәгате юк, тәүлек дәвамында да йокыдан уянып киткән чакта да килергә мөмкин ул. Кайбер кешеләр йокыдан торып та шигырь язалар, йокыдан торып шигырь хикәясенең бер өлешләрен язалар. Аның сәгатен мин әйтәм, тәүлекнең теләсә кайсы вакытында килеп торырга мөмкин илһам, ниндидер фикер. Аны шунда ук язып куярга кирәк. Yazıp koyarга керек. Еринеп, жоклап китсәң, әгәр дә яра кайтырмын дисәң, оныта ул сюжет, кала, шуның белән гомумән дә онытыла атмасын. Яшь журналистларның иң зур хатасы укымау. Мәкаләләрен аннан-моннан язу, тизрәк теге акчага омтылу, алай булганда акчага мин байым дип журналистикада байып булмый. Журналистикада күңелеңне биреп, милләтеңә, үзеңнең татар халкына хезмәт итү булырга тиеш беренче чиратта. Хөрмәтле балалар, укучылар, Сабантуй өчен яңа сәхифә уйлап чыгарыгызны сорыйбыз. Нәрсә ул сәхифәдә, үзегез уйлап чыгарган сәхифәдә Сабантуйда нәрсә күрергә телисез, менә шуны тәкъдим итегез, сезгә бирем шундый.